беләсем килә. Менә хәзерге яшьләрнең Рүзәл Мөхәммәтшиннәр неен түгел, буынын түгел, алардан соң килгән буын шигъриятны укыйм да ничектер сагаеп куям. Пессимистик рухта язылган алар. Ну, аңлыйм инде, җәмгыятьтә нәрсә күрә кеше шуны яза. Менә шуңарда аңлатма биреп китегез әле. Миңа калса, Менә мин бүген кофемне эчәм дә егылып үләм, менә шундыйрак бу сүзләр яңгыр янда. миңа калса һәр чор яшьлегенең үз хиссияте. Менә 70-ләрдә килүчеләр дөньяны үзгәртәм дип килгәннәр бит инде. 60-70-80-ләрдә, 60-80-ләрдә әдәбиятны үзгәртүчеләр бит инде, дөньяны үзгәртәм дип шундый хисләр белән килгәннәр, шундый лозунглар белән килгәннәр, Хәзергеләрнең Мыегымны кырып ташлый. менә хәзергеләр аларның димәк күңел халәте шундый. Ул яшьлек романтикасы белән дә бәйледер дип уйлыйм. Менә ул дөньядан канәгатьсезлектән бигрәк менә алар үзләренең дөньяга карашларын, җәмгыятькә карашларын шулай әйтеп бирәләр. Миңа калса, ул аларның күбесендә алай калмас. Яшьлеккә бит инде күп әйберне менә артык күпертеп кабул итү хас. Һәм җәмгыятьтәге, әлбәттә, һәркемнең бер чыган яклары бит инде ул. Ул шундый якларны күпертеп кабул итүдә хас. Алар бигрәк тә хис аша кабул итәдер дип уйлыйм. Аларның барысы да ул стихиядә калмаслар дип уйлыйм. Менә мәсәлән, Аймәтнең ул шундый сызлану аның иҗат стиленә әйләнгән. Бит, Илсөяр апай менә сызлану бар, ләкин ул анда бит әйдәп бармаса да сизелеп бара. Ул күп әдипләрдә сызлану, ул безнең татар шигъриятенә хас сыйфат.